Созвездие Йылдызлык шәһәр яны лагерында ял итүчеләр Дулкын бассейнына килә. Лагерь узган шимбәдә генә 3нче сменага малайлар кызларны кабул итте. Һәр смена саен ял итүчеләрне бассейнга алып килергә планлаштыралар. Мы уже второй раз посещаем бассейн Дулкын. В этот раз мы вывозим всех детей в количестве 133 человек. Получается, у нас сегодня будет 2 выезда. Пожалуйста, не бегаем ни в коем случае. Потому что везде вода, скользко. Суга кирер алдыннан балаларга аңлату эшләре алып баралар. Беренче эш итеп бассейн хезмәткәрләре инструктаж үткәрә. Кичкенәрәкләрне исә аерым бассейнда йөзәргә өйрәтәләр. Алар белән тәҗрибәле тренерлар шөгыльләнә. Һәркайсы күзәтү астында. Йөзә белмәүчеләргә махсус җайланма бирәләр. Мы рады, когда к нам приезжают дети. Им нравится посещать наш бассейн. У нас малая и большая чаша. Купать с удовольствием, даже некоторые моменты тяжело их выпроваживаем. Пусть они почаще к нам приезжают. Яшьләр эшләре идарәсенең мондый мөмкинлек бирүенә балалар үзләре дә шиксез шат, ә йөзүнең сәламәтлек өчен файдалы булуын бик яхшы аңлыйлар. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.